Хыялыңның финалына җитәргә кирәк. Әйдә киттек. Рояль каршы. Фигура монда, фигура тегендә, фигура бар. Фигура. Үткәннәргә зинһар кагылмашы, Яңартмашы иске ярамны. Хәзер инде өзелеп сине көтмим, Уйнаклап җил бозды араны. Сөюдән хисләрем чуалган, Уйларым сыймыйдыр башыма. Хыянәт газабын ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Сөюдән хисләрем чуалган, Уйларым сыймыйдыр башыма. Хыянәт газабы ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Истәле уралып чәчләреңә, Сөелгәнем онытып дөньямны. Истә әле, истә сагынып көтеп, Яши идем тоеп син барны. Сөюдән хисләрем чуалган, Уйларым сыймыйдыр башыма. Хыянәт газабын ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Калдыр әле зинһар ялгызымны, Үткәннәргә кайтып уйламыйм. Хәтеремдә телим яңартырга Сиңа иткән сөю юлларым. Сөюдән хисләрем чуалган, Уйларым сыймыйдыр башыма. Хыянәт газабы ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Сөюдән хисләрем чуалган, Уйларым сыймыйдыр башыма. Хыянәт газабы ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Хыянәт газабы ничекләр җиңәргә, Әйтче тиз кил дә син каршыма. Әйтче тиз кил дә син каршыма. Ул эстрадада хыянәт дигән тема бик күп таралган, популяр. Бу темага бик күп җырлар җырлана, чөнки дөньясы шундый. Кайда мәхәббәт, кайда ярату, кайда дуслык, кайда акча, шунда хыянәт. Тормыш шуның белән бәйләнгән. Җырлыйсым килгән иде дигән. Ничек дип әйттегез әле? Рубрика. Рубрикадан бер җыр җырлыйм, чөнки менә мәсәлән, Хания Фәрхин, без дигән аның Хания белән туганнар. Мин аннан берничә генә айга өлкәнрәк, шуңа күрә ул мине абый ди, мин аны Хания брат димен. Аның Үпкәләсәң, әйдә үпкәлә дигән җырын шул чак яратып җырлыйм мин үзем, үзем генә булган вакытта. Ләкин аны минем сәхнәдән җырларга хакым юк, ул чөнки беренче җыр, беренче булып башкарган, ул беренче мәхәббәт сымак кеше җырына кагылырга ярамый. Аннан инде Зинһар өчен кермә төшләремә дигән Резеда Хәярованың бик матур бер җырын яратам. Ләкин мин бу җырны хатын-кызлар җыры дип җырламыйча оялып йөрим. Андый җырлар бик күп. Менә хәзер җырласы җырны Хания Фәрхи дә бик матур җырлый. Венера Ганиева да бик матур җырлый. Сорамыйча ярамый, икесен дә сорадым. Әйтәм, үкенеч, тәүбә сагып, үкенеч түгел инде. Теге хыялым тормышка ашсын дип, шушы җырын җырларга булдым. Ханиягә шалтыратам. Хания, шундый-шундый хәл, мин әйтәм, синең гомерләрне үлмәс җыр итик дигән җырыңны бик яратам. Җырлыйм әле, дип сорадым шалтыратып. Ай, җырла, диде. Җырла, диде. Кәефе юграк чак булдымы? Кәефле чагы булгандыр. Юк, кәеф әйбәт чагы дим. Син, синең белән сөйләшеп булмый бүген. Ярый. Ничек кенә булса да, Хания ул һәрвакыт кәефле, ул тормышта ямь таба торган кеше, ул бер нәрсәгә аптырамый, ул ул бик гади кеше. Аның белән сөйләшү, аралашу үзе бер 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 тормыш. Ханиядән алдым ризалык, шалтыратам Венера Хатовнага. Венера Хатовна инде безнең теге икенчерәк очыштагы кеше, профессор. Шалтыратам, телефонын беләм инде, шалтыратам. Венера Хатовна, исәнмесез. Сезне борчый талантлы, өметле җырчы, яшь җырчы Салават Фәтхетдинов дигән булам. Эй, көлде дә, нәрсә кирәк ди. Менә шундый-шундый хәл, Венера Хатовна, теге җырыңны җырлыйм әле. Рөхсәт бир әле дигәч, камераңны җибәр, җавабымны әйтеп җибәрермен, диде. Игътибар экранга. Миңа Салават шалтырата да, Венера, гомерләрне үлмәс җыр итик дигән җырны мин дә җырлыйм әле. Гадәттә бит инде Салават кеше җырларын аның беркайчан да җырлаганы юк. Мин үзем дә кеше җырларын җырларга яратмыйм. Ләкин монда Мин моңа бик хитр гына бер шарт куйдым. Мин әйтәм, Әлфия апа инде байтак кына гастрольләр белән йөрде, концертларда катнашты, хәзер ул ял итә. Хәмдүнә инде байтак кына йөри. Мин әйтәм, менә киләсе елга мине үзеңнең концерт сезоныңа кертсәң һәм шушы Камал театрында, мин әйтәм, җырларга миңа рөхсәт итсәң, үзең, мин дә сиңа, мин әйтәм, рөхсәт итәм җырларга. Пожалуйста, мин әйтәм. Барыбер миннән уздырып җырлаучы булмас әле, мәйтәм, яра, җырла. Шулай итеп, менә Хәмдүнәгә дә әйтәсем килә, Хәмдүнә, бераз гына, матурым, ял ит инде, мин дә бит Салаватны яратам. Җәмәгать, бу теге ярату дигән сүз ул, ярату дигән сүз ул үзенә күрә бер тема. Ну, ярата беләләр инде кайсы бер егетләр бездә. Минем бер дустым бар, дус, бер танышым инде ул. Менә ул бер бер гаиләдәге менә бер гаиләнең менә менә үстереп тора, ел саен үстереп тора. Һәрберсенең рәхәтен күреп чыкты. Матур итеп яшәп яталар бергәләшеп. Аларның кешечә. Минем киресенчә, Әлфия апа, Хәмдүн апа, Венера апа минем теге яшь Яшь артканнан арта бара. Шуңа күрә әйттеләрдер инде мине теге, мин бит әбиләр буенча специалист. Но мин бер дә үкенмим, бу әйбергә сөенәм, чөнки шундый шәхесләр белән бер сәхнәдә эшләү үзе бер бәхет. Аннан инде Венера да, Хания дә бу җырны гомерләрне үлмәс җыр итик без.